Alhamdulillah Rabbil Alamin ve salatu ve selamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Biz bugün ayn harfi bilen tanışırız. Ayn harfi bizning yumşaq harflerden indi. Aldağı derste gayn algany tamak qırıp aytatan qatı gany indi. Bu yol indi. Gaga qaraganda indi yumşaq qына ayn dip aytatan harfi bilen tanışırız indi. Bu bizning indi üçraqta da yumşaq okula. Ay, au. Mesela sözlerini okuyup aytık. Bir, an, am, sa', ma'a. Ma'a birge mesti degan söz indi. Rusça aytsak, tatarcha birge degan ma'a. Arabu. Arabu ul Garap degan söz indi. Garap kavminden garaplarını Garapça şulay yazıla. Ajamu. Ajamu ul Araptan tuş başka халык indi. Rusça aytsak иностранец indi. Garaplarda ajam deb atala indi. Ajabu. Ajab bizning tatar sözünde de var indi. Ajaplanu, şaqqatu degan söz indi. Ajab. Şulay bizga ul Arap tilinden kirgan indi. Amalu. Amal indi. Bizning tatar sözünde de var. Tatar tilinde de var amal degan söz. Ilmu. Ilim. Şulay uq bizning tatar tilinde de var. Umru. Ömür. Tatar tilinde de var. Ничә тапкыр кабатлыйм. Гарап татар телен яхшы белсәң, гарапның күп сүзләрен ятлыйсы да юк. Чөнки күп сүзләр безнең гарап теленнән алган. Җәмъу, җыю, туплау дигән сүз. Җа'ала, ясау, эшләү дигән сүз инде. Аб'абу, аскару. Аскар инде, ул татар телендә дә бар, аскар диләр бит инде. Менә шулай гарап теленнән кергән сүз ул аскар. Айламу, Җаъфару, Анбару. Там рукып чыгабыз. Ау, бир, ан, ам, са', ма'a, арабу, аджаму, аджабу, амалу, илму, умру, җәм'у, җа'ала, аб'абу, аскару, айламу, Җаъфару, Анбару. Менә монда инде игътибарлы булыгыз дигән. Чөнки ике хәрефтә безнең инде охшаш. Шуңа да инде һәрбер хәрефнең гайнны да, айнны да хакын биреп дөрес итеп әйтергә кирәк. Гайну. Монсы айну. Гайн га хәрефе инде, айн а хәрефе. Баглу. Багл араб телендә инде ахмакка әйтәләр. Һәм инде бa'lu айн белән ba'lu ул теге берәр кешенең ирен әйтәләр инде. Ba'l диләр. Балагу. Балагу балага ирешу. Бал'у ул йоту. Мәсәлән, ризыкны ашаганда йоту. Шуңа күрә, әгәр дә инде айн белән ганы бутыйбыз икән, сүзнең мәгънәсе үзгәрә инде. Гайну айну. Баглу ba'lu. Балагу бал'у. Хәзер инде без язу рәвешен карап китербез. Башында языла. Гомумән айн хәрефе шундый рәвештә языла. Әгәр дә уртада икән, шулай языла. Һәм ахырдан килә дә шулай языла. Яңадан тагын бер язып күрсәтәбез. Өчесен дә тоташтырып язабыз. Безгә инде дәфтәрләребезгә һәрберсен шишәр юл язырга кирәк. Мәсәлән, башында, уртасында һәм ахырында һәрберсен шишәр юл язып чыгарга кирәк. Хәз сүз белән язылганны карыйбыз. Мәсәлән, амал. Коръәндә күп килә. Амал. Әгәр дә безнең әйдә гомерне алыйк. Гомер тормыш. Sen
Умру. Әйдә, гыйлемне алыйк. Айн, ләм, мим. Гыйльму. Мәсәлән, бергә дигән сүзне алыйк. Мәгә. Һәммә шулай итеп инде яңа сүзләрне өйрәнгән, язып чыгарга кирәк истә калсын өчен. Күбрәк язган сайын, әйткән сайын инде, әйткәнем, хәрефләр яхшырак истә калачак. Субханакаллаһумма ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.